Привет! Selam. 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 Как дела? Haller nişik? Haller nişik? Haller nişik? Haller нищик? Хорошо, спасибо. Yaxşı, рәхмәт. Yaxşı, рәхмәт. Yaxşı, рәхмәт. Yaxşı, рәхмәт. Как это называется? Bu ничек атала? Bu ничек атала? Bu ничек атала? Bu ничек атала? Дети как расположение. У меня есть вопрос. Benim sұрауым бар. Benim sұрауым бар. Benim sұрауым бар. Benim sұрауым бар. Мне нужна помощь. Миңа ярдәм итегез. Миңа ярдәм итегез. Миңа ярдәм итегез. Миңа ярдәм итегез. Я могу помочь. Мин ярдәм итә алам. Мин ярдәм итә алам. Мин ярдәм итә алам. Мин ярдәм итә алам. Что тебе нужно? Нәрсә кирәк сиңа? Нәрсә кирәк сиңа? Нәрсә кирәк сиңа? Нәрсә кирәк сиңа? Могу чем-нибудь помочь тебе? Мин сиңа берәр ничек булыша аламмы? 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 Конечно. Әлбәттә. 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 Где здесь ближайший отель? Иң якын кунакханә кайда? Иң якын кунакханә кайда? Иң якын кунакханә кайда? Иң якын кунакханә кайда? Я не знаю. Мин белмим. Мин белмим. Мин белмим. Мин белмим. Я потерялся. Потерялась. Мин адаштым. Мин адаштым. Мин адаштым. Мин адаштым. Кто ты? Син кем? Син кем? Син кем? Син кем?
Сен кім? Кто они? Олар кім? Олар кім? Олар кім? Олар кім? Кто он? Она. Ул кім? Ул кім? Ул кім? Ул кім?